Biz Gabdullah To'qay әкиятләрен бик яратабыз. Кәҗә белән Сарык әкиятен, Шүрәле әкиятен һәм Су анасы әкиятен бик яратып укыйбыз. Габдулlah To'qay Су анасы әкиятен сезгә сөйләп күрсәтәбез. Су анасы җәй көне эссе һавада мин суда кыйнам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, шуңам, башым белән суны сөзәм. Шу рәвешчә 1 сәгать ярым кадәрле уйнагач, шу рәвешчә 1 сәгать сез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем, үз башым, куркам үзем, әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төштек үзе басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Күзгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утыра тузган сачын тарак. Тын да алмыйча торам, куркып кына тешне кысып, шунда яр буендагы куе агачларга посып. Сачларын үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Шунда да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә, кердем басмага. Җен оныткан ахыры, калган тарагы басмада. Як-ягында һич кеше дә юклыгын белдем дә мин. Чаптым ауга, таракты тиз генә элдем дә мин. Күрбим алны вә артны иш чабам мин, иш чабам. Ашыгам, тирлим, пешем, һәм кып-кызы утта янам. Шу рәвешчә кыртыныч һичбер кеше юк ичмасам. Шу рәвешчә чабышып җиттек ауга бер заман. Су анасына күтәрелде куарга барча эт. Һауда, һауда, воуда, воуда, бер туктамый этләр өрә. Су анасы этләрдән куркып кирегә йөгерә. Инде эш айланды, куркуымнан тынычландым дидем. И явыз карчык, тарагынан кырып алдым дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым әни, мин бик озак чаптым дидем. Сөйләгәчтем кыйсаны алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлый эшеннән әллә ни. Яхшы, хуш, батты кояш, йокларга яттык кич белән. Юрган астында йокыга китмим, ятам мин һаман. Шык та шык, кемдер тәрәзәгә чиертә бер сабан. Мин ятам, рәхәт кенә, тормыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавыштан сискәнеп торган йокысына әни: "Ни кирәк? Кем бу? Кем йөри төнне берлә? И пычагым кергәли?" Су анасы мин, китер, кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең углың, карак. Төшкән айның шәүләсе, мин юрган астыннан карыйм. Куркам, калтырыйм, куркам, Ходай ди мине, мин кайда барыйм? Улкы төшкеч сачларыннан чишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка тизеп куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан котылгач тынычлангач әни, и орышты соң мине. Мин дә андый эшкә бүтән кыймый башладым. Иясе юк дип әйберләргә тыймый башладым.